Матюшина трактында татар әкиятләре темасына мозаикалы совет чыры тукталышын җимергәннәр. Тукталыш павильонын быжыра хәрәкәте төзелеше кысаларында сүткәннәр. Аның урнына төзелеш зонасыннан чыгучы павильон урнаштырылачак. Глав Татар директоры Эдуард Данилов аңлатканча, иске павильон кирпечтән эшләнгән, шуңа күрә мозаикадан элеккеге рәсемне торгызып булмаячак. Яңа тукталыш павильоннары мурал форматында ясалачак. Татарстан рәисе ярдәмчесе Олеся Балтусова мондый канәгатьсезлеген белдергән. Бу гомумән сәнгатькә һәм айрым алганда совет мирасына начар мөнәсәбәтнең турыдан-туры чагылышы. Проблема уртак, илнең барлык шәһәрләрендә дә шундый хәл күзәтелә. Моның белән дәлилләү базасы һәм махсус реестрларга кертү аша керешергә туры киләчәк. Эшне башлыйбыз, диде ул. Мозаика авторы кем булуы билгесез. Хәзер Шамил Нигматуллин дигән версия тикшерелә. 2020 елда Буа районында аның туган авылы Ширки Килдуразда музей бүлмәсе ачылды.